Хәерле кич, сез Мөслим телевидениесе тапшыруларын карыйсыз. Яңалыклар чыгарылышы белән студиядә мин Римма Авзалова. Җирлегебездә булган вакыйгалар турында кыскача. Рәсми хроника. Авыл җирлекләрендә җыеннар бара. Җирлекләр узган елдагы эшчәнлекләренә йомгак ясый һәм хәл итәсе проблемаларны анализлый. Җыеннарда район башлыгы Рамил Муллин, район прокуроры Данис Әхмәтҗанов катнаша. Яңавысы һәм Метрәй авыл җирлекләрендә узган җыеннардан Фәридә Гайнетдинова репортажы. Яңа Усы авыл җирлегендә узган җыенда муниципаль район башлыгы Рамил Муллин белән бергә Татарстан Республикасы урман хуҗалыгы министры Равил Кузюров, район прокуроры Данис Әхмәтҗанов катнашты. Җирлек эш нәтиҗәләре буенча 2018 нче елдагы унберенче урыннан тугызынчы урынга күтәрелгән. Җирлек эшчәнлеге белән таныштырган чыгышында җирлек башлыгы Галина Романова шулар хакында сөйләде. Создание благоприятных условий для проживания, отдыха, повышение инвестиционной привлекательности. В рамках государственных национальных проектов «Сельский дом культуры» включен в программу капитального ремонта в 2020 году. Буквально на днях к ремонту должны уже приступить. Авыл җирлеге ветераннар советы рәисе Гөлсинә Пискунова үз чыгышында җирлектәге кайбер чишелми калган мәсьәләләргә тукталды. Ул ишелгән йортларда, билгеле инде, һәрберегез дә аңлый торгандыр, ул уттан-судан да куркыныч була бара. Менә бу безнең инде зур проблемага әйләнеп бара торгандыр. Ул җимерекләрне инде ничектер җыештыру ягын да карыйсы була торгандыр. Җыенда катнашучы урман хуҗалыгы министры Рауль Кузеров республикадагы яшәеш һәм республиканың ил күләмендә тоткан урыны хакында сөйләде. Сегодня в нашей республике э, сложился очень такой передовой экономически успешный э, регион, как Республика Татарстан, который последовательно поддерживает курс на строительство сильной и самостоятельной России. В республике и проходит слаженная работа правительства, парламента, органов местного самоуправления под руководством президента Республики Татарстан Рустама Ильича Минниханова. И эта работа является одной из основ стабильности общественно-политических процессов. Җыенда шулай ук Яңа Усы урманчылыгы урманчысы Ринат Гыймрановның, авыл мәдәният йорты директоры Миләүшә Филиппованың, участок полиция инспекторы Рөстәм Бухаровларның чыгышлары тыңланды. Авыл җирлеге башлыгының эшеннән канәгать, юлларыбыз ачылып тора. Агачларны кисәләр, менә тагын планлаштырганнар әле, кисәсе агачлар бар бит әле. Менә чүпләрне җыялар инде, авыл матурланды, тагын нәрсә әйтәсең? Эшләсеннәр. Авыл халкы булышсын. Метрәй авыл җирлеге узган 2019 нчы елны кайбер күрсәткечләр буенча уңай булмаган үзгәрешләр белән тәмамлаган. Авыл җирлекләре арасында үткәрелүче рейтинг нәтиҗәләре буенча күрсәткечләр дә мактанырлык түгел. Җирлек унөченче урынга төшкән, 2018 нче елда бишенче урында булган. Аерманың зур булуы сизелә. Җирлек башлыгы Айзат Гыйлфанов үз чыгышында һәр өлкә буенча саннар китерде. Әлбәттә, кайбер эшчәнлек буенча уңай саннар да бар. Авыл хуҗалыгы, маллар тоту буенча авыл җирлегебез дүртенче урында тора. 2019 нчы елны Метрәй авыл җирлегендә 148 мең дә 632 литр сөт җыелып тапшырылды. Сөтнең бәясе 17 сум 50 тиеннән 19 сумга кадәр күтәрелде. Гомуми, җирлегебездә эре мөгезле малның саны 514 баш, шуларның 266 сы яшь мал булса, 248 е савым сыеры. Җирлегебездә унөч крестьян-фермер хуҗалыгы эшләп килә. Авыл җирлегенең ревизия комиссиясе рәисе Нәҗип Солтанов 2019 нчы елда җыелган салым акчалары һәм аларның кулланылышы белән таныштырды. Метрәй авыл авылы буенча 451 граждан үзара салым түләргә тиешле иде. Әгәр дә барлык гражданнар да үз бурычларын намус белән үтәгән булсалар, Авыл советы счетына барлыгы 2 миллион 145 мең сум акча кергән булыр иде. Җыенда шулай ук авыл мәдәният йорты Әнвәр Сәгъдиевның, участок полиция инспекторы Рөстәм Бухаровның да чыгышлары тыңланды. Җирлектә салымнарның җыелып бетмәвенә карата район башлыгы Рамил Муллин да үз фикерләрен җиткерде. Олырак шәһәрдә, олырак авылга терәлә торган җирлек һәрвакытта ниндидер проблема була. Инде җыю буенча нәрсәләр өмет итәләр, нәрсәләр теге кимчелеген сизәләрме? Ну, закон кысаларында куелган, әлбәттә, без моны вакытында җыярга тиеш. Шуңа күрә бу мәсьәләгә игътибар бирергә кирәк, иптәш глава. Әлбәттә, налогының шул, но унсигезенче урында торасы районда, 19 җирлек арасында унсигезенче урында торасы. Үзара салым буенча инде менә 100 процент дигәнбез, моны инде күбрәк иганәчеләр хисабына әйтте, менә Нәҗип мулла абый әйтеп китте. 38 процент дидегез, шулай бит? Җыймаучылар саны. А? Бирмәүчеләр саны. 38 процент. Ну, бу бернинди башка сыймый. Район башлыгы шулай ук авыл халкының сорауларына да җавап бирде, җирлек халкын бердәм булып эшләргә чакырды. Метрәй халкы ул һәрвакыт актив, тормышка якты өметләр белән баглап яши, киләчәкне ничек тә яхшыга үзгәртергә тырышабыз. Ул инде Кайда бердәмлек, шунда җиңү, шул вакытта гына һәрвакыт матур булачак. Безнең инде киләсе 20 егерменче ел бик уңышлы ел булыр дип уйлыйбыз. Үзебезне борчыган сорауларыбызны бирәбез инде без. Бүген бер фикердә булып, бергәләп эшләгәндә генә матур нәтиҗәләргә ирешеп була. Шуңа күрә дә авыл халкы алга таба да бердәм һәм дус булсын иде. Фәридә Гайнетдинова, Айрат Фазылов, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Михайловка һәм Тойгелде авыл җирлекләрендә яшәүчеләр дә җыенга җыелды. Җирлекләрдә халыкны борчыган проблемалар юк дип әйтергә була, һәрхәлдә җыенда катнашучылар шундый фикерне җиткерде. Михайловка авыл җирлегендә 240 хуҗалыкта 600 ләп кеше яши. Җирлектә урта мәктәп бар, почта, мәдәният йорты, фельдшер-акушерлык пункты хезмәт күрсәтә. Авыл хуҗалыгы юнәлешендә эшләүче Намус агрофирмасыннан тыш вак фермерлар да бар. Аларга эшче куллар кирәк, ә эшләргә теләүче юк. Всего на местности трудом заняты более 60 человек, большинство которых бюджет, конечно, бюджетники. На работу в сельскохозяйственную отрасль люди идут без особого желания. Хотя на территории э, четвертый год функционирует агрофирма «Намус», с нашего сельского поселения работает там всего два человека. Некоторые обеспечивают свои семьи сезонными заработками. Җирлектә юллар торышына бәйле проблема юк. Урамнар якты, су белән тәэмин итү мәсьәләсе хәл ителгән. Җирлекне борчыган мәсьәләләр нигездә үзара салым акчасы хисабына хәл ителә. Быел үзара салымны җирлек халкы 700 сумнан җыярга сөйләшкән. Нас радуют позитивные изменения, которые происходят в последние годы в Михайловском сельском поселении. Вот те преобразования в части благоустройства, ремонта школ, ремонта социальной инфраструктуры. Аллага шөкер, как бы в этом плане, конечно, очень много изменилось. Уже село по-другому выглядит, заезды, выезды и вот нур өстенә нур. 1700 гектарында көнбагыш үстерелде, 70 гектарында арпа, калган җирләр парга калган. Быелгысы елны 1500 гектарында чәчелде көзге бодай. Аны икенче елга, Алла бирсә, суктырып, аның урынына уже җирне әзерләп, шикәр чөгендерен әйләнеп кайтырга 22 21 елда. Халык башкарылган эшләрдән канәгать кебек, авыл җыенында проблема күтәрүчеләр булмады, сораулар да яңгырамады. Аллага шөкер, су проблемасы бетте. Ә интегәдерик элек, конечно, ә хәзер юк, су проблемасы юк, бик әйбәт. Утлар җанып тора, почта эшли, магазиннар бар, пункт эшли. Тойгелде авыл җирлегендә бер меңнән артык кеше яши. Ташлыяр, Тойгелде, Игенчедә чиста су проблемасы чишелеш тапкан. Атласта бу мәсьәләне быел үзара салым акчасына хәл итәргә уйлыйлар. Юллар торышы һәм урамнарны яктырту буенча проблема юк, ди авыл башлыгы. Үзара салым акчасын мөмкинлеге дә булып түләмәүчеләр дә бар. Андый кешеләрнең әзрәк йөзләренә кызыллык, оят килсен ие, чөнки инде шушы җирлектә яшәп, шушы юллардан йөреп, шушы суларны эчеп һәм шуның өчен дәген шул акчаларны да бирмәгәчтен, бу инде бик оят. Бүгенге көндә Тойгелде җирлегендә дүрт авыл карыйм. Анда 1083 кеше яши, шулардан 348 е пенсионер, Мәктәп яшендәгеләр 107, мәктәпкәчә яшьтәгеләр 57, студентлар 50, эш яшендәгеләр 589 кеше. Ун бала туган, 13 кеше бу дөнья белән хушлашкан. Җирлек фермерлары белән дан тота. Биредә кошчылык, терлекчелек үсеш алган. Вак эшмәкәрләр дә аз түгел. Мин сезне һәрвакытта инде үрнәк итеп куям. Чөнки җирлектә бүген сезнең кебек актив рәвештә Эшмәкәрләр, кече эшмәкәрләр, әйтик, кече инде өч, биш, ун, 15, 20, 30, 100 сыер тотучы менә Русланнарны мин азакынчы вакытта гел үрнәк итеп куям. Безнең инде кошчылык белән шөгыльләнгән Ленизалар монда, безнең инде Карамовлар. Алар чыннан да бүген сез барыгыз да үрнәк инде кайсы менә Ташлыярда безнең Азатлар эшләп килә. То есть кайсы юнәлештән алсаң да, әлбәттә, сез бүген үрнәк инде. Сораулар Тойгелдегә Ташлыяр чишмә суын кудыру һәм шәхси хуҗалыкларга салам бирүгә кагылышлы иде. Җыеннарда мәктәп директорлары, участковыйлар һәм ветераннар советлары рәисләре дә чыгыш ясады. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Бу көннәрдә оешма-предприятиеләрдә дә хисап җыелышлары бара. Безнең иҗат төркеме Әлмәт электр челтәрләре җәмгыятенең район бүлегендә узган җыелышта булды. Урыннан Әлфинур Ногманова. Район электр челтәрләре 904 километр озынлыктагы һава һәм кабельле электр линияләренә, 297 трансформатор подстанциясенә һәм электр подстанцияләренә хезмәт күрсәтә. Коллектив электр линияләрен яңарту һәм реконструкцияләү буенча узган елда күләмле генә эшләр башкарган. Ун киловатт көчәнешле һава линияләренә 1 миллион 600 мең сумлык капиталь ремонт үткәрелгән. 0,4 киловатт көчәнешле һава линияләренә ремонт эшләре 825 мең сум тәшкил иткән. Дүрт трансформатор подстанциясенә капиталь ремонт уздырганнар. Яңа техникалар урнаштыру буенча да күләмле генә эшләр башкарылган. Технологик присоединение буенча байтак кына зур объемнар эшләнде. Барлыгы 7 миллионнан артык объем эшләнде инде монда. Шуның эчендә инде 6 километр ярым 10 киловольт көчәнешле линия төзелде район буенча. Километрда 600 метр 400 вольт көчәнешле линияләр төзелде. 5 СТП куйдык, бер КТП куйдык. Быел да яңа объектлар күп булыр дип көтелә. Кулланучыларны тоткарлыксыз электр энергиясе белән тәэмин итү юнәлешендә дә күп эшләнгән. Электр белән тәэмин итүдә өзеклекләр булганда, аварияне тиз арада бетерү өчен диспетчерлык хезмәте тәүлек әйләнәсе кизү тора. Прошлый год, 19 год, мы закончили с хорошими показателями. Все плановые нормативные значения выполнены. Количество аварийных отключений у нас ежегодно уменьшается. Также по качеству электроэнергии ежегодно количество жалоб сокращается. Хисап җыелышында район башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары Рөстәм Ильясов катнашты. Ул район электр челтәрләренең җирлек үсешенә керткән өлешен югары бәяләде, энергетикларны борчыган сорауларга җавап бирде. Әлфинур Ногманова, Динар Нуретдинов, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Быел ТАССР төзелүгә 100 ел тула. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов 2023 елны ТАССР төзелүнең 100 еллыгы елы дип игълан итте. Республиканың юбилей елы Мөслимдә тантаналы төстә ачылды. Тантаналы чарага старт биреп, залга дәүләт гимны астында Россия Федерациясе, Татарстан Республикасы байраклары кертелде. Чарада катнашучыларны район башлыгы Рамил Муллин сәламләде. Шушы ныклыкны, бердәмлекне һәм инде шушы төзелгән әйберне безгә югалтмыйча, тагын да зур дәрәҗәләргә җиткереп, җирлегебез өчен, республикабыз өчен, Ватаныбыз өчен хезмәт итергә тиештер. Бер гасыр тарих үтте. Әлбәттә инде, бу салынган нигезне киләчәк буыннарга да татар милләт буларак, Аның гореф-гадәтләре, аның традицияләре, аның тормышын саклап, әлбәттә, без хезмәт куярга тиеш. Рамил Муллин фидакарь хезмәтләре, республикабыз һәм районыбыз үсешенә керткән өлешләре өчен бер төркем райондашыбызга ТАССР төзелүгә 100 ел истәлек билгесен тапшырды. Мин үземнең депутатлык чорымда районның газлаштыру буенча бик нык көч куярга туры килде. Иң беренче үзебезнең Киров колхозының дуңгыз фермасына, чөнки анда үзем эшли идем. Депутат бланкасы зур көч бирде һәм аңа кешеләр шулкадәр игътибарлы. Депутаттан запрос керә икән, аны үтәмичә калмадылар. Татарстаным белән, Мөслимем белән горурланып яшим. Чөнки бу кадәр тәртипле, бу кадәр матур, бу кадәр төзек җир тагын кайда бар? Монда минем әби-бабамнар, әти-әниемнәр гомер кичергән. Монда Ленинның резолюциясе тора. Мобилизация необходима дигән. Товарищи, товарищи, горячо приветствуем создание Татарской Советской Социалистической Республики. Ура, товарищи! 1920 елгы вакыйгалар яңартылып, Татар автоном совет социалистик республикасы төзелүе турында хәбәр ителде. Районыбызның күренекле шәхесләре Мөҗәһит Әхмәтҗанов, Моряк Йосыпов, Тәскирә Низамиева, Роза Низамова, Рушат Солтанов республика, район тарихын барлады, бүгенгесенә бәя бирде. Чыгышлар Миргарифан Ханнановның Ык буйлары җыр һәм бию ансамбленең җырлары белән үрелеп барды. Оят та теге, беренче тапкыр килдем мин монда. Шулкадәр сөенәм, теге, безгә ничек тә әйтәләр, Мөслим инде ул кечкенә генә авыл дип әйтәләр элек, элекке заманда инде, совет заманында. Хәзер мин килдем, мин шаккаттым. Бүгенге көндә Мөслимне шушындый халәттә күреп һәм шушы вакытта безнең татарча сөйләшәләр, бездә татарча язылган. Ялтырап тора бөтен әйберләр шундый теге. Күрәм, эш бара монда. Монда ни, дәвам итә, перспектива бар монда. Монда бу залга Мөслимнең йөзек кашлары җыелган. Җыр җырласам, җырларымның башыдыр сез, кулымдагы йөзегемнең кашыдыр сез, Нур Әхмәдиев шулай дип язган. Мин дә шул сүзләрне монда залда утыручыларның барсына да әйтәсем килә. Чарада катнашкан һәркем республикабызның, районыбызның данлы үткәне, яулаган урыны белән горурлануын белдерде. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Бөек Җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан җирлегебездә күп төрле чаралар оештырыла. Узган шимбәдә Елгабаш авылында үткән чара авылның батыр улы, Бөек Ватан сугышы һәм хезмәт ветераны Хәмидулла Мөхәммәдиевның якты истәлегенә багышланган иде. Чарадан коллегаларыбыз әзерләгән репортаж. Хәмидулла Мөхәммәдиев сугышның башыннан ахырына кадәр алгы сызыкта була. Башта гади танкист, аннары танк командиры булып хезмәт итә. Дошманга каршы фидакарьләрчә көрәшкән Хәмидулла Мөхәммәдиев беренче дәрәҗә Ватан сугышы ордены, Батырлык өчен медале һәм башка бик күп сугышчан бүләкләргә лаек була. Германияне җиңгәннән соң япон милитаристларына каршы сугышка җибәрелә. Туган ягына сигез елдан соң, 1947 елда гына әйләнеп кайта. Хәләле Фәймә апа белән биш балага гомер бирә алар. Безнең әтиебез Бөек Ватан сугышында катнашып, хезмәт ветераны булып, шушы авылга әйләнеп кайтып, шушы авылда бик күп хезмәт куйган кеше. Әти безне балачактан ук инде өйрәтте эшкә тәртипле булырга, әдәпле булырга, намуслы булырга өйрәтеп калдырды. Бер гасырга якын гомер юлы үтеп, арабыздан киткән Бөек Ватан сугышы һәм хезмәт ветераны Хәмидулла ага Мөхәммәдиевка исән булса 100 яшь тулган булыр иде. Иле, авылы һәм халкы өчен зур тырышлыклар куйган ветеранны вафатыннан соң да онытмыйлар. Мин мәктәп директоры буларак Хамидулла абыйга всеобучны үтәү өчен еш мөрәҗәгать итә идем. Бер укучы дәрескә килми, икенчесе өс киеме юк дип дәрескә килми. Шуның өчен мин аңа бара дим. Нинди вопрос белән мөрәҗәгать итсәң дә, ул итагатьле итеп җавап бирергә тырышты. Запастагы офицер тыныч тормышта да алгы сызыкта була. Колхоз рәисе, партком секретаре, авыл советы рәисе булып эшли. Лаеклы ялга чыккач та колхозда ревизия комиссиясен җитәкли, ындыр табагында алыштыргысыз кеше була. Хәмидулла абый турында бик күп хатирәләр яңартылды ул көнне. Искә алу кичәсе игелекле райондашыбыз, Алабуга Дорстрой җәмгыяте генераль директоры Рәшит Хәбиров инициативасы һәм ярдәме белән оештырылган иде. Рәшит Галәүович гомер буе Хәмидулла аганы зурлап, аңа хөрмәт күрсәтеп яшәде. Безнең сугыштан исән сау кайткан, исән сау кайтмаганнар арасында да бердәнбер офицер. Э, сугышта соң кайтканнан соң э, авылда шундый җимереклекләрне төзәткән, шул хәтле авылга ярдәм иткән кеше. Мин үзем э, бик яратам үземнең авылны. Авылга ярдәм итәргә тырышам. И Хәмидулла абый безнең шундый булды, мин шуңа ошарга тырышам. Ул минем өчен бик хөрмәткә лаек кеше. Сәхнәгә күтәрелгән һәркем яраткан авылдашы турында җылы сүзләр генә әйтте. Чараны район мәдәният йорты үзешчәннәренең чыгышлары тагын да бизәде. Әлфинур Ногманова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Җирлегебездә Безнең әле алтын чак район конкурс-фестиваленә старт бирелде. Фестиваль өлкән яшьтәгеләргә иҗат сәләтләрен күрсәтү, гореф-гадәтләрне саклау, ял сәгатьләрен файдалы оештыру максатында үткәрелә. Узган атнада бәйгенең сайлап алу туры узды. Зифа Басыйрова исемендәге район мәдәният йортында Безнең әле алтын чак район конкурс-фестиваленең сайлап алу туры үтте. Конкурс-фестивальдә хатын-кызлар 55 яшьтән, ир-атлар 60 яшьтән, аерым һәм коллектив номерларда төрле жанрларда чыгыш ясады. Абый-апалар җыр-биюдә, нәфис сүздә, музыка инструментларында уйнауда сәләтләрен сынады. Без Баек авылыннан шушы концертта катнашырга дип килдек, өлкәннәрдән торган концертка. Үзебез белән алып килдек Сагынганда дигән җырны, дуэт алып килдек. Монда катнашкан кешеләргә җиңү телим, уңышлар телим барсына. Өлкәннәр бик матур номерлар әзерләп килгән иде, катнашучылар күп булды, диләр чараны оештыручылар. Дусайдан килдем, кызыкаем, яшьтән үк килгән, дәртләнеп киләм. Сайлап алу турын уңышлы үткән үзешчәннәр февральдә финал концертында чыгыш ясаячак. Барлык катнашучыларга һәм җиңүчеләргә Зифа Басыйрова исемендәге район мәдәният йортының дипломнары һәм истәлекле бүләкләр тапшырылачак. Мөнирә Арсланова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. 25 гыйнвар көне универсаль спорт залында билбау көрәше буенча районара турнир узды. Турнир Илһам Афзалов истәлегенә оештырылды. Ярышта 2004 елгы һәм аннан яшьрәк егет-кызлар катнашты. Турнирда Мөслим, Ютазы, Минзәлә, Актаныш районнарыннан, Яр Чаллы шәһәреннән сигез команда һәм 150 дән артык көрәшче көчен сынады. Командалар зачетында беренче урынны Мөслим командасы алды, икенче урында Минзәлә, өченче урын Яр Чаллыга бирелде. Җиңүчеләргә грамоталар, медальләр һәм кыйммәтле бүләкләр тапшырылды. Җиңүгә омтылыш номинациясендә спорт мәктәбе укучысы Искәндәр Сәетгалиев бүләкләнде. Бүгенгә шулар, алда сезне бүләккә җыр тапшыруы көтә. Бездән аерылмагыз.